Күлмәк. Саклап кидем күлмәгемне, аклап кидем, тузаннардан, керләнүдән паклап кидем. Ефәк җиген эләктерде энҗе көймә, түшен бизәп, ялтлап торды көмеш көймә. Изүеннән сөю угы коеп төште, бу яшь җаным йолдызларга чаклы төште. Бөтерелгән итәгенә иде эзе, билбавында кулларының кайнар эзе. Матур иде, ай, күлмәгем, ялкын иде, сөям дигәч, кесәсендә чиккән чуклы кулъяулыгым очларына төшәр вакыт якын иде, тик акылда ярамый, салкын иде. Тышта бүген кыш булса да, язлар дием, күлмәгемне сандыгымнан алып кием, саклап кигән күлмәгемнең җине кыска, өзелеп тормый, юньләре дә сыймый учка. Изү иде, күз яуларын алмый инде, итәгенә беркем күңел салмый инде. Күлмәк бар да, вакыт хәзер бәсен кискән, бары үкенечләр белән тулы кесәм. Атлар да юк, атлар да юк, күлмәк исән, истәлеге калыр иде.